Халкыбыз büyüktер arasında büyük, jirekler arasında jirek. Башкорт ул иң борынгы һәм иң заманча халыктарның бере. Мең еллыктар башында ук диярлек телгә алынган. Борынгы карталарда башкорт булып билгеләнгән. Ә бит уның белән бергә телгә алынган Хазар, Кыпсак, Половец, Болгар һәм бөек халыктарның исемдәре генә калган. Башкорт 21 буатка тиклем башкорт булып яшәй. Без әлегә Сәүдибез булып яшәп дәвам итәбез. Шул ук вакытта замандан да артта калмайбыз. Курайда тартабыз, аргандала уйнайбыз. Борынгы һунарчы биюендә бейбез. Сыңгырау торна легендаһын балет сәнгате ашала аңлатабыз. Әлегә саклы биш бармак та бешерәбез, кымыз да бешәбез, корот та аслайбыз, талкан да тартабыз, кирем менән үрмәләп, сулык балында ябыз. Заманча ашу да әзерләй беләбез. Милли көрәшебезне дә онытмаганбыз. Америкага барып бокс буенча ла еңеп кайтабыз. Әкиятләребездә телгә алынган сатраш уенда ла, ягъни шашкы ярыштарында ла титтәләр сәдәгъвәсәрне еңеп кайтабыз. Борынгы гимныбыз Уралды ла онытмайбыз. Опералар башкарып дөнья кимәленә дә чыгабыз. Һәм башкалар. Чөнки без бай мираслы халык һәм тарихыбыз тәрәнгә киткән. Мирасыбыз яһалма бар ителмәгән. Каныбызга һиңгән. Шул ук вакытта заман һулышын яһәт кенә тоеп алырлык якты зиһенле бездә.